Яршалыда мемориалны мэрия бинасы янында ясаганнар. Автоколада яшәүчеләр Россия күләмендәге акция кысаларында чәчәкләр, уенчыклар, шәмнәр алып килә. Бу чарага беренчеләрдән булып шәһәрнең башкарма комитет вәкилләре һәм депутатлар кушылды. Не можем остаться безучастными. Biz bu акциядә катнашмыйча кала алмыйбыз. Бу зур фаҗига. Илебездә яшәүче һәр гаилә кайгыра, зыян күрүчеләргә сабырлык телибез. Түбән Камада халык иҗаты йортына чәчәкләр алып киләләр. Крокус Сити холлда һәлак булучылар истәлегенә багышланган хәтер мемориалы монда оештырылган. Биредә хәтер шәме дип аталучы акцияда үтте. Түбән Кама телеманарасына кайгы уртаклашабыз 22.03.2024 дигән язу барлыкка килде. Тех, кто это сделал, невозможно назвать людьми. Скорбим и плачем вместе со всеми, кто коснулся этой страшной трагедии. Әлмәттә хәтер мемориалы шәһәр паркында оештырылган. Нефтчеләр каласында яшәүчеләр биргә чәчәкләр, уенчыклар алып килә, шәмнәр кабызалар. Шәһәр хакимияте бинасында әлемнәр төшерелгән. Зур кайгы инде безгә, бөтенебезгә киләчәктә андый хәлләр булмасын. Азнакай халкы да бөтен ил белән бергә истәлек шәмнәрен кабызды. Биредә гаилә һәйкәле янына да кешеләр агыла. Алар арасында олылар да, балалар да бар. Районның иҗтимагый оешма вәкилләре, волонтерлар бу сын янына чәчәкләр, йомшак уенчыклар сала. Безнең барыбыз өчен барыбызны да тетрәндерде. Бөтен халык Мәскәү белән бергә кайгы кичерә. Бу аналарның, күргән кешеләрнең, әтиәниләренең, балаларының, туганнарының авыр кайгыларын уртаклашабыз. Азнакай ветераннар исеменнән аларга сабырлык телибез. Бөтен Азнакай халкы исеменнән шушы хәлак булган халыкның туганнарын кайгыларын уртаклашабыз. Урыннар үзмәктә булсын. Яраланган кешеләр инде тизрәк терелсеннәр. Мондый терактлар бүтән кабатланмасын. Лениногорскида мемориал үзәк мәйдандагы Ленин һәйкәле янында чәчәкләр, шәмнәр алып киләләр. Шәһәр халкы торналар акциясына да кушылды. Аларны кәгазьдән ясаганнар, рәсемнәрне социаль челтәрләргә дә урнаштыралар. Мәскәү өлкәсендә һәлак булучылар истәлегенә Бөгелмәдәге йорт тәрәзәләренә ак күгәрченнәр ябыштырылган. Ил күләмендәге акциyaдан Ширмешән районы халкы да читтә калмады. Алар Крокус Сити холлда зыян күрүчеләргә теләктәшлек белдереп, мемориал янына чәчәкләр, шәмнәр алып килә. Менделевск, Әкерҗе, Нурлат, Биектау, Шүпрәле районы халкы да мемориалларга чәчәкләр салды. Мәскәү өлкәсендәге фаҗига бу көннәрдә бөтен ил һәм Татарстан халкын берләштерде. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы.